Хайырлы ирте, илнең төп телеканалында Татарстан яңалыклары, туры эфир студиясында Чулпан Әмири. Битлеген юк икән, штраф түле. Казан Албаба шәһәр яны электр поездында һәм Юдино шәһәр яны вокзалында масштаблы рейдлар узды. Транспорт полициясе вәкилләре вокзал хезмәткәрләре белән бергә барлык пассажирларның да шәхси саклану чаралары бармы, юкмы икәнлеген тикшерделәр. Рейд нәтиҗәләре алдагы язмада. Электричкага кергәндә үк тикшерүчеләр каршылыкка юлыкты. Киру юлында басып торган ике ратның куркып калу билгеләре йөзләренә чыкты. Хәзер Казанда битлек режимын үтәү буенча рейдлар көчәйтелде. Инспекторлар кешеләрнең җаваплырак булуын билгеләп үтә. Электричкада барысы да диярлек битлекләрдән. Обязательно одеваем маску. Киябез, хәзер битлек кимәскә ярамый. Бу бит безнең сәламәтлек өчен кирәк. Без олы яшьтә үзеңне сакларга кирәк. Пандемия башлануга битлек киеп йөрим. Мин үзем тимер юл системасында эшлим. Битлекне эштән бирәләр, сакланам. Если пассажиры выявляются без масок, то наши сотрудники просят их в первую очередь. Пассажир битлек кимәгән булса, безнең хезмәткәрләр беренче чиратта аларны киюләрен сорыйлар. Әгәр баш тартсалар яки битлекләр юк икән, аларга поезд яки вокзалларда кассирлардан сатып аларга тәкъдим итәләр. Баш тартсалар, безнең хезмәткәрләр хукук саклау органнарына мөрәҗәгать итәләр. Хәзер тәртип бозучылары азайды, ди транспорт полициясе хезмәткәрләре. Айрым кешеләр эшрәяле. Октябрь аенда 7 беркетмә төзелгән. Вокзалга кергәндә һәр 3нче кеше шундый киңәшләр алды. Бина даими дезинфекцияләнә, социаль дистанция саклана. Кешеләр хәзер барысында яхшы белә, җәмәгать урыннарында шәхси саклану чараларыннан файдаланырга кирәклеген һәркем исендә тота. Ай ахырына кадәр республиканың Юдино, Буа, Зөя, Орча шәһәр яны вокзалларында рейдлар үткәрергә планлаштыралар. Битлек режимын бозучыларга 1000 сум штраф салына. Фанис Мөхәммәтов, Ралина Абрамова, Ринат Сахибгәрәев, Татарстан яңалыклары. Табиб килгәнче беренче медицина ярдәмен ничек күрсәтергә? Гадәттән тыш хәлләрдә нәрсә эшләргә яки коткару хезмәтен ничек чакырырга? Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы шәхси мобиль ярдәмче кушымтасын булдырды. Ул киң таралган системаларда уңышлы эшли, аннан бушлай файдаланырга да мөмкин. Кушымта сәхифәләре күп кенә файдалы мәгълүматны һәм интерактивны үз иченә ала. Әйтик, что делать? Нәрсә эшләргә бүлегендә кулланучы кыен хәлләрдә ни эшләргә кирәклеге һәм үзеңне тоту тәртибе турында белә ала. Шулай ук булар хакында мәгълүматны кушымтаның тавыш ярдәмчесе ашада тыңларга була. Татарстанда экология илкүләм проектын һәм чиста ил федераль проектын гамәлгә ашыру барышында законсыз чүплек урыннары юк ителә. Бүгенге көндә Соба һәм Түбән Кама районнарында экологияны яхшырту чаралары күрелә. Соба районында Шәмәрдән авылында нефть калдыклары белән пычранган җирләр чистартыла. Бу җирлектә яшәүче 6000 кеше экологияның яхшырганын сизәчәк. Шулай ук Түбән Кама районы Прости авылы янында да законсыз чүплек җирләре рекультивацияләнә. Экологияның чистаруы җирлектәге 240 мең кешенең яшәү шартларын яхшыртачак. Татарстанда Идер елгасы буйлап экскурсиялар һәм пассажирлар йөртү 16 ноябрьдә тәмамлана. Бу көнне Казанга соңгы теплоход килеп җитәргә тиеш. Әлеге рейслар Казаннан Зөягә һәм Чистайдан Кызылъярга 18 октябрьгә кадәр булачак. Исегезгә төшерәбез, быел Идел һәм Чулман елгаларында пассажирларны 1 майда йөртә башлаганнар иде. Татарстан Милли музейында «Мин Россия гражданины, мин Татарстан баласы» дигән тантаналы акцияның чираттагысы узды. Башкаланың 14 яшен тутырган яшь гражданнарына Россия гражданы паспортлары тапшырылды. Үсеп килүче буынга патриотик тәрбия бирүгә юнәлдерелгән акция укучыларны туган як тарихы белән таныштыра. Балаларда актив гражданлык позициясе, Россия дәүләте символикасы, герб, флаг, гимнга карата ихтирамлы һәм сакчыл караш тәрбияли. Алар төп документны Татарстан Милли музей директорының беренче басары Светлана Измайлова кулыннан алды. Әлеге вакыйга яшүсмерләр хәтерендә һич шиксез истәлекле дата булып калачак. Башкалабыз Казанда инвалид балаларның ата-аналары һәм законлы вәкилләре өчен бушлай юридик консультация булачак. Бүген 16 октябрьдә видео элемтә режимында көндезге сәгать 3-тән 4-кә кадәр алар өчен чираттагы хукукый белем мәктәбе дәресе уза. Катнашу өчен экранда күрсәтелгән телефон номеры буенча язылырга мөмкин.
Татарстанда елдан-ел мәчетләр саны арта бару билгеле күңелле күренеш. Түбән Камада да Аккайын мәчете төзелешенең чираттагы этабы тәмамланды. Проект буенча мәчет 400 кешегә исәпләнгән. Тізіліп келуші Аккайын мәчетінде эш кораллары тавышы тынмый диярлек. Хәзер белгечләр су, ут тоташтыру һәм канализация үткәрү кебек эшләр белән мәшгуль. Кышка кадәр эшке якны башлау максаты тора. Бүгінгі көндө біз алып барабыз теплотрасса и наружный водопровод мәчеттен казыйбыз инде, лотокларга салабыз дегенде. Водопровод біздің полиэтилен труба, врезка болашақ біздің гайнольный урамынан 4-нче йорттан. Ике катлы бинаның диварлары инде әзер, алдағы этап Аллах йортын ныгыту һәм түбә салу. Проект буенча ул тәрәзәле булачак. Бер өлешенә яктырткычлар куелачак, икенчесенә пыяла. Ушбу намаз залы мәчетнең йөрәге дип әйтергә була аны. Без монда намазлар үткәрербез, без монда җомга хутбаларны үткәрербез. Әмма ләкин кышкылык эшләргә керер өчен внутренний эчтәлек эшләрне эшләр өчен безгә төбә кирәк. Заманча архитектура үрнәгендә ясала торган түбә 6 миллионга төшәчәк. Аның бер тәрәзәсе 37 мең сум тора. 35-нче микрорайонда торгызыла торган бина тулысынча халык көче белән төзелә. Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям әйтте: "Әгәр дә кем ушбу дөньяда мәчет салса, Аллаһ Тәгалә аңа җәннәттә йорт салыр." Шуңа күрә ушбу фырсатны кулланыйк, бердәм булыйк һәм изгелеккә катнашыйк. Рошния Сибатова, Булат Абдельманов, Яңалыклар. Бүген 16 октябрьдә көндезге сәгать 1-дә халкыбызның легендар җырчысы Илһам Шакировның каберенә таш куела. Ташны скульптор Фәнил Вәлиуллин ясады. Җырчының кабере Казанның Яңа Татар бистәсе зиратында төп аллеяда урнашкан. Илһам Шакировны искә алу, дугалар уку белән үрелеп барачак мәрәсимдә күренекле дәүләт эшлеклеләре, дин әһелләре, татар филармониясының артистлары һәм хезмәткәрләре, җырчының сәхнәдәшләре, театр артистлары һәм язучылар катнашуы көтелә. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Мин Чулпан Әмири бүгенгә сезнең белән сау булашам. Сау-сәламәт булыгыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз.